Хәерле иртә! Илнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары, туры эфир студиясендә Чулпан Әмири безнең бүгенге чыгарылышта. Саклану чараларына игътибар кимеми. Уку елының беренче атнасында Татарстан мәктәпләрендә коронавирус инфекциясен йоктыручылар ачыкланмаган. Европа белән Кытайны тоташтыручы автомагистраль төзүне тизләтәләр. Яңа маршрут шактый икътисадый файда бирәчәк. Рекордлы ашлык җыела. Татарстанның 9 районында урып җыюны төгәлләделәр. Чүпрәледән безнең репортаж. Уку елының беренче атнасында Татарстан мәктәпләрендә укучылар һәм хезмәткәрләр арасында коронавирус инфекциясен йоктыручылар ачыкланмаган. Роспотребнадзорның Татарстандагы идарәсе җитәкчесе урынбасары Любовь Авдонина Татар-информ агентлыгында узган матбугат конференциясендә әнә шулай дип белдерде. Ул билгеләп үткәнчә, берәр укучы яки педагог, хезмәткәр коронавирус йоктырган очракта, гамәлләр алгоритмы әзерләнгән, ул авыруның калган кешеләр белән күпме аралашуына бәйле булачак. Коронавирус инфекциясе табылган кеше изоляцияләнә, аның белән аралашучыларның барысы да медицина күзәтүенә алына. Татарстанда грипп һәм ОРВИ профилактика буенча кайнар линия ачылды. Белгечләр халыкны 7 сентябрьдән алып 12 октябрьгә кадәр кайнар линия телефоннары буенча һәм кулланучылар өчен консультация пунктларында кабул итәчәкләр. Гриппка каршы прививкалар, ата-аналар өчен салкын тиюдән балаларны ничек саклау, битлекләрне куллану кагыйдәләре белән дә таныштыралар. Гражданнар Роспотребнадзорның бердәм консультация үзәгенә түләүсез шылтырата ала. Аның телефон номеры экранда күрсәтелгән. Узган атнаның ахырында Татарстан Президенты Рөстәм Миңнехановның Республика Татарстан һәм Ватаным Татарстан газеталарында Туган җирем газиз Татарстанның үсеше хакына мин барысын да эшләячәкмен дип исемләнгән чираттагы программа мәкаләсе чыкты. Анда ул республика үсешенең төп юнәлешләрен билгеләде. Әлеге мәкаләгә карата республикабызның күренекле кешеләре үз фикерләрен белдерде. Бүген сүз Татарстан Дәүләт Советы депутаты Рамил Төхвәтуллинга. Рөстәм Нургалиевич гадәттә үзен сәясәтче түгел мин дип игълан итәдер. Ә бу менә бүген киресен күрсәтте. Ул чынлап та зур сәясәтче. Ул күрә белә, ул асылын таба белә, асылын ассызыклый белә. Ул гомумән республикада яшәгән халыклар өчен дә, ул безнең бит инде күп милләтле безнең республикабыз. Ул һәрбер татар гына түгел, башка милләт вәкилләре дә, әлбәттә, игътибар белән үзләренә кирәклесен аңларга тырышып һәм җавап таба алалар шикелле миңа. Чөнки анда бәйнә-бәйнә тәфсилләп сөйләнгән. Сәламәтлек булсынмы, гомумән, икътисадка бәйле, сәясәткә бәйле, халык өчен әһәмиятле тормыш шартларын, иминлеген саклау мәсьәләләре, һәрбер менә әйтелгән аның фикерләре президентыбызның, ул әлбәттә зур өметләр уята. Һәм минемчә, Рөстәм Нургалиевичның мәкаләсендә стратегиянең төп мәгънәләре чалынды, чөнки анда бөтен без көткән, татар халкы, татар милләте көткән өндәүләрне, кыйммәтлеләрне ишеттек без. Һәм дә чынлап та ул мәкалә дә бездә зур өметләр уятты. Димәк, безнең президентыбыз төрле яклы, күпкырлы шәхес. Һәм әлбәттә инде бу безнең лидер буларак, әлбәттә, безнең өчен зур горурлык ул. Түбән Камада Безнең ишек алды программасы буенча 643 ишек алды, шуларның 67-се быел төзекләндереләчәк. Татарстан Президенты Рөстәм Миңнеханов Түбән Кама районына эш сәфәре кысаларында берничә социаль, мәдәни һәм спорт объектларында булды. Шулай ук югары басымлы газ үткәргечне ачуда катнашты. Яңа газүткәргеч Түбән Кама җылылык электр үзәгендә мазут яндыруны туктатырга, һава чисталыгын тәэмин итәргә булыша. Түбән Камада Калейдоскоп дигән яңа балалар бакчасы да ачылды. Мәктәпкәчә учреждение 260 урынга исәпләнгән, алты ясле төркеме булуы ата-аналарны аеруча сөендергән. Балалар бакчасы Демография илкүләм проекты буенча төзелгән. Рөстәм Миңнеханов яңа бинаны карап чыкты, яшь тәрбияләнүчеләр белән аралашты. Ә президентның исемен беләсезме соң? Рөстәм абый Миңнеханов. Миңнеханов, менә ул үзе инде, балалар. Бу бина, бу балалар бакчасы сезгә бәхет китерсен, белем китерсен. Сез монда көн саен барасы килеп йөрергә тиеш. Без республика буенча бик күп бу мәктәпләр буенча Балалар бакчалары буенча эш алып барабыз. Менә быел да безнең 27 балалар бакчасы, 10 мәктәп ачылачак. Бу капитал ремонттан соң да бик күп кенә балалар бакчалары һәм мәктәпләр ачыла. Һәм иң зур теләк, балалар бәхетле булсын, ата-аналар тыныч булсын. Яңа балалар бакчасы янында яңартылган ишек алды да барлыкка килде. Аны республика программасы буенча тәртипкә китергәннәр. Наконец-то. Наконец-то, да. Да, долго ждали. Ну, берегите. Түбән Камада капиталь ремонттан соң Нефтехимик футбол стадионы да ачылды. 42 еллык аренага җылыту системасы, кырны ясалма сугару, электрон табло, яктырту баганалары куелган. По большому счету, это совершенно уже новый стадион. Хотя провели реконструкцию на самом высоком уровне. Ә менә бу кырда эшләр тәмамланып килә. Өсте ябулы Чулман манежы Рөстәм Миңнеханов күрсәтмәсе буенча салынган дүрт стадионның берсе. Татарстан президенты мәшһүр драматург Туфан Миңнуллин исемен йөрткән реставрацияләнгән татар драма театрында да булды. Президентны яңа сезон ачылышына чакырдылар. 9 сентябрьдә беренче спектакльне күрсәтәләр. Фанис Мөхәммәтов, Айнур Вәлиәхмәтов, Альбина Вәлиева, Рафаэль Рәкыйпов, Татарстан яңалыклары, Түбән Кама. Ә Татарстан Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин Байлар Сабасында индустриаль парк үсеше һәм илкүләм программаларны гамәлгә ашыру белән танышты. Райондагы соңгы үзгәрешләр хакында чираттагы язмада. Әлеге индустриаль паркта 4 елдан соң 22 резидент эшләячәк. Шуларның берсе катнаш азык заводы. Сәгатенә 10 тоннага кадәр азык җитештерәчәк. Болар барысы да кече һәм урта эшмәкәрлек һәм эшмәкәрлек инициативасына ярдәм илкүләм проекты кысаларында төзелгән. Эш сәфәре вакытында Фәрит Мөхәммәтшин Саба елгасы яр буен карады, җирле халык белән очрашты һәм Безнең ишегалды илкүләм проектын гамәлгә ашыру белән танышты. Быел Безнең ишегалды илкүләм проекты буенча Байлар Сабасында бер һәм Шәмәрдән авылында өч ишегалды төзекләндерелде. Соңгы 5 елда гына алсак тагын инде безнең естественный һәм механический прирост дип әйтик инде арту ягына бара, Аллага шөкер. Яңа өйләр төзелә һәм инде яңа яшьләр булгач, балаларыбыз да, Аллага шөкер, күп туып тора. Шулай ук кунаклар ПМК терлекчелек комплексында да булдылар. Биредә 1200 баш сыер бар. Анда тәүлегенә 40 тоннадан артык сөт савалар. Якындагы елларда комплексны киңәйтергә планлаштыралар. Фәрит Мөхәммәтшин билгеләп үткәнчә, район барлык өлкәләрдә дә актив үсештә. Ел саен эшләнеп җыела торган хәзинә үзебезнең яшәү җирләребездә. Башка мәсьәләгә килгәндә әйтик, Саба районы бик патриотик район. Фәрит Мөхәммәтшин Шәмәрдән авылында су чистарта торган иске корылмаларны да карады. Анда яңа чистарту комплексын төзү күздә тотыла. Чулпан Әмири, Ралина Абрамова, Эдуард Мөхәммәтҗанов, Татарстан яңалыклары. Эфирда Татарстан яңалыклары. Без туры эфирда эшлибез. Чираттагы хәбәрләргә күчәбез. М12 Мәскәү-Казан автомагистрален төзү Татарстанны Европа Көнбатыш Кытай маршрутының үзәк ноктасы итәчәк. Бу исә республика икътисады үсешенә яңа этәргеч бирәчәк. Югары икътисад мәктәбе профессоры Михаил Блинкин әнә шундый фикерне белдерде. М7 трассасын төзү үз вакытында алга китеш булды. Бу юл яңа мөмкинлекләрне ачты. Европа Көнбатыш Кытай проекты буенча М12 трассасын төзү тагын да зуррак перспектива ача. Татарстан әлеге мөһим 21 гасыр юлының үзәгендә булачак. Ул Европа илләрен Россия һәм Кытай белән тоташтыра. В Китае в 90 Кытайда елына 5-6 мең километр сыйфатлы юллар салына, ә рекорд 11 мең километр чамасы. Кытайда 93 елдан бирле тиз йөрешле юллар төзиләр. Быелның 1 гыйнварына 150 мең чакрым юллары бар. Бу Америкага караганда 1,5 тапкырга күбрәк. Европа Көнбатыш Кытай трассасы өчен дә Кытайда барысы да төзелгән. Казахстанда да төзелеш яхшы бара. Хәзер Россия өчен төп бурыч үз территориясендә әлегә җитмәгән юл инфраструктурасын тиз төзү. Күперләр салу да кирәк. Шул исәптән Идел аша да. М7 федераль трассасындагы Татарстандагы бердәнбер күпер 30 ел элек төзелгән иде. Хәзер транспорт агымы 2 тапкыр арткан. Шуңа күрә Татарстан кебек инновацион динамик үсештәге республикага икенче күпер кирәк. Татарстанга бөтен өлкәләр сәнәгать һәм сәүдәдән алып, мәдәнияткә кадәр һәм халыкны эш белән тәэмин итүне үстерү өчен яңа трасса зур мөмкинлекләр ача. Барыннан да элек Казан архитектура төзелеш университетын тәмамлаучыларга. Который будут строить в качестве Күп инженер-техник хезмәткәрләр кирәк булачак. Күпер салынгач, Алар юлны эксплуатацияләү, аны карап тоту вазыйфаларын да башкарачак. М-12 трассасын төзи башлауны сузарга кирәкми. Галимнәр бу трассаны нәтиҗәле һәм нык итү юнәлешендә актив эшли, чөнки ул стратегик яктан бик отышлы булачак. Югары категорияле яңа тизлекле трасса төзү зонасында Россиянең 60 миллион кешесе яши. Проектны әзерләүчеләр дә шикләнми, ил халкы тиздән әлеге транспорт артериясенең бөтен өстенлекләрен аңлаячак. Европа, Көнбатыш Кытай коридоры юлы транспорт тавышын киметү һәм экологияне саклауның заманча ысулларына нигезләнә. Харис Мөхәммәтов, Инна Данилова, Владимир Юрков, Ринат Сәхибгәрәев, Татарстан яңалыклары. Республика клиник хастаханәсе кардиологлары планлы операцияләрне ясарга әзер. Пациентларны хәзер операция ясау мөмкинлеге булмаган башка төбәкләрдән дә кабул итә алалар. Хастаханәнең мөмкинлекләре зур, шул исәптән кичектергесез операцияләрне дә ясарга була. Соңгылары үзизоляция режимын вакытлыча бетергәннән соң күп иде. Теманың дәвамы алдагы репортажда. 63 яшьлек Наил Низамов операция өстәленә ятармын дип уйламаган да, Балтач районы хастаханәсенә аягы авыртып килә, ә табиблар йөрәгендәге үзгәрешләрне күреп, тиз арада Казанга җибәрәләр. Ну, врачларга бик зур рәхмәт. Менә монда лечащий врачларга тагын көн саен кереп хәлне беләләр. Менә Гөлназ Илгизәровна. Ел башыннан 500 дән артык вакытлы операция ясалган, аларның күбесе, үзизоляция вакытлыча бетерелгәч, май аена туры килә. Поехали на свои приусадебные участки. Кешеләр йорт яны участокларына, дачаларга китте, кемдер эшкә чыкты. Болар барысы да көчле синдромлы авырулар санының артуына китерде. Без аларны тиешенчә дәвалауны оештыра алдык. Пандемиянең беренче көннәрендә ашыгыч ярдәм хезмәтенә коронавирус инфекциясе билгеләре булган йөрәк авыртулы кешеләр килә. Пациентларны тиз арада тикшеренүне оештырганнар. Пока мы получали анализы на коронавирусную инфекцию, мы должны были действовать. Мы Коронавирус йогышына анализлар алган арада хирурглар пациентларга операция ясарга, ә ревматологлар аларның хәлен күзәтеп торырга тиеш иде. Ашыгыч операцияләрдән тыш хастаханәдә планлы операцияләр дә ясыйлар. Россиянең башка шәһәрләреннән дә пациентларны кабул итәргә әзерләр. Они могут обратиться в наше медицинское учреждение, мы готовы. Алар безгә мөрәҗәгать итә ала, без көтү режимын киметә алабыз. Аларның да ярдәм алырга хокукы бар. Сентябрьдә май аендагы хәл кабатланырга мөмкин. Көзен организмга физик яктан йөкләнеш арта. Любое повышение пульса, скачок давления. Кешенең кан басымы бар икән, препаратларны вакытында кабул итәргә, пульсын контрольдә тотарга кирәк. Тайпылышлар булганда кан тамырлары өзелергә мөмкин. Сәламәтлеккә игътибарлы булу сорала. Наилгә дә киләчәктә пульсны контрольдә тотарга киңәш итәләр. Тиздән аны хастаханәдән чыгарырга тиешләр. Идел Кыямов, Алмаз Хәкимов, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Татарстанның 9 районында урып-җыюны төгәлләделәр. Күп төбәкләрдә быел рекордлы ашлык җыела. Чүпрәле районында да уракны соңгы гектарларда алып баралар район кырларыннан. Безнең репортаж. Дементьев исемендәге һәм Ак Барс Чүпрәле агрофирмалары комбайнчылары соңгы гектарларда бөртек суктыра. Сезон нәтиҗәләре белән горурланырга мөмкин. Бер тәүлеккә 140 гектардан артык ашлык җыйганнар. Уртача уңыш гектарыннан 30 центнердан күбрәк. Дожди были, вот почти неделю стояли из-за дождей. Бер атна диярлек яңгырлар яуды. Шуннан соң эшләү кыенрак булды. Хәзер кабат кояш чыкты. Эшебез көйле бара. Яшь егетнең хезмәттәше Петр Архипов быел 22нче уракта катнаша. Кыен булса да, уракның барышыннан канәгать. Даже не заметил, что 22 года. Каждый год в августе в поле. Качество надо, нам надо больше набрать, больше ценить. 22 ел вакытның үткәне сизелмәде. Һәр август ае басуда узды. Безгә сыйфатлы күп ашлык җыярга кирәк. Тәҗрибә ярдәм итте. Бер сезонда гына тәҗрибә туплап булмый. Петр Дементьев исемендәге хуҗалык комбайнчылары уракта үзара ярышып, ярдәмләшеп эшләгәннәр. Александр Батыров узган сезонда 16 мең тонна ашлык суктырган. Мондый күрсәткечкә ирешү һәркемнең дә кулыннан килми. Без сложностей в поле не бывает, все терпимо, работаем. Басуда кыенлыкларсыз булмый. Барысы да уңышлы узды. Һава торышы яхшы чакта бөртекне суктырып калдык. Тырышсаң, барысы да була. Ә комбайнчылар арасында лидер Михаил Чувашев узган атнада иң яхшы механизатор буларак күчмә флаг алган. Бер комбайнда ул 12 ел эшли инде. Ә булачак комбайнчыларга бу уникаль һөнәрне балачактан һәм мәктәп эскәмиясеннән башларга кирәк дип киңәш итә. Если человек с детства не работает, он это не поймет. Әгәр кеше балачактан техникада эшли башламый икән, күп нәрсәне аңламый. Барысын да яшьтән үзләштерергә кирәк. Ак Барс, Чүпрәле һәм Дементьев исемендәге агрофирмаларда быелгы уракта 50 мең тонна ашлык җыеп алынган. Уракка гадәттәгечә ныклап әзерләнгәннәр, техниканы яхшы итеп әзерләгәннәр, ашламаны да вакытында керткәннәр. 50 мең тонна уртанча иген җыеп алабыз. Шуның 35 меңен инде тапшырабыз хөкүмәткә. 15 мең чамасы кала үзебезгә терлек ашатырга, игенне пай зарплата хисапларына бирергә, семенага салып салабыз инде игеннәрне, үзебездә калдырабыз. Хәзер басуларда киләсе ел уңышы өчен орлык салына, дүрт заманча чәчү комплексы эшли. Монда да барлык агрономия технологияләрен төгәл үтәргә кирәк. Ну, соблюдается все, агроном в свое время все успевает. Удобрение есть. Моның белән Чүпрәле кырларында эш тәмамланмый әле. Якын арада шикәр чөгендере һәм кукуруз уңышын җыеп аласы бар. Моның өчен барлык мөмкинлекләр дә җитәрлек. Фәнис Мөхәммәтов, Дмитрий Евторов, Ленар Хәбибуллин, Рөстәм Муллагалиев, Татарстан яңалыклары, Чүпрәле районы. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Ә мин, Чулпан Әмири, бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Сау-сәламәт булыгыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Ә иртәгә шул ук вакытта, иртәнге сәгать 9-да очрашырбыз.